Син күптән түгел кияүгә чыктың бит инде, әйеме? Ничек хис итәсең син үзеңне шушы яңа статуста, ничек ул килен булу, кәләш булу? Минлек астында үземне хис итәм. Үзем генә булмаган әйбер, ул ничектер булыша тормышта да. Мин үземнең иң якын дустым белән яшим кебек. Чөнки без шул бытовой әйберләрдә бик ошаган кешеләр. Төрле этаплар булды мөнәсәбәтләребездә. Минем якка ниндидер требованиялар, аның гаиләсеннән дә юк. Мине бик җылы иттереп кабул иттеләр. Миннән бер нәрсә дә сорамыйлар. Кунакка килгәндә, аның әбисе бар, әнисе бар. Алар үзләре күп иттереп күчтәнәчләр, ашамлыклар алып киләләр, хәтта салатлар да, бәлешләр дә. Мин аны өстәлгә куям да, миңа бернинди дә сораулар юк шул яктан. Алар иң баштан аңлый иделәр. Ярар, безнең менә Рөстәм ул шундый күбрәк прагматик эш кешесе, саклау ягыннан. Мин инде кәеф турында, эмоциональ яктан булышу, шундый кеше инде.